Оныторга хакыбыз юк. Санкт-Петербург шәһәрендә татар халкы өчен мөһим вакыйга. Төньяк каланың Левашов зиратында репрессия дулкынына эләккән татарларга һәйкәл ачтылар. 1937 елдан башлап Ленинград өлкәсе төрмәләрендә ТССРдан чыккан йөзләгән татарны атып үтергәннәр. Истәлек билгесе иганәче Шамил Акбулатов акчасына куелды. Бу вакыйга халкыбыз тарихына нинди эз калдырганы турында киләсе видео язмада сөйләрбез. Ленинград өлкәсе Санкт-Петербург татарлары өчен бу бик мөһим, озак көтелгән вакыйгалы көн булды. Төньяк баш каланың Левашов зиратында репрессия корбаннары өчен тантаналы рәвештә ачылган һәйкәл янына бик күп халык җыелды. Аллаһумма раббана я раббана тaqabbal minna innaka anta sami'ud du'a wal fatiha. Санкт-Петербургның Левашов зираты репрессия елларында атып үтерелгәннәрне күмү урыны. Рәсми мәгълүматлар буенча корбаннар саны 47 мең кеше, аларның 40 меңе сәяси гаепләүләр буенча. Билгесез каберләрдә йөзләгән татар күмелгән. Алар Ленинград мартирологында, ягъни җафа чигүчеләр исемлегендә телгә алынган. Әлеге һәйкәл кую кирәклеге хакында күптән сүз барган. Репрессиялардан зыян күргән башка милләт халыкларының да хәтере яши монда. Милли якташлар теләге буенча Левашов зиратына 1992 елдан бирле шундый күмәк истәлек билгеләре куела башлаган. Тантаналы ачышка Татарстаннан да делегация килгән иде. Бүген генә вакыт җиткән, шуның өчен дә бик зур рәхмәт. Сезне беләбез, сезне зурлыйбыз. Хактан да без Ленинград дигәндә бик ватан сугыш елларында блокада якларыннан шул вакытта бүгенге көннәрдә дә без һәр вакытта да бик дус, бердәм булып яшибез. Шуңа күрә Казан белән Ленинград арасында без һәр вакытта да бердәм, үзебезнең тарихны күтәреп, аны бүгенге яшьләргә, әтиәниләргә, абый-байларга күрсәтсәк, ул чагында без инде үзебезнең миссияны эшләгән булабыз. Репрессия корбаннары хәтер билгесенең авторлары, Санкт-Петербургның танылган архитекторлары Виталий һәм Лариса Кузнецовлар. Чакырылган кунаклар арасында шулай ук ветераннар, милли оешма вәкилләре, журналистлар да бар иде. Был у нас журналист, востоковед, я часто очень люблю работать с востоковедами, Карим Сагитов, иногда его пишет Сагитов. Это здесь ленинградец, он в институте востоковедения работал, был журналистом, был в 1937 году расстрелян. Он отец нашей активистки Энже Каримовны Сагитовой. Он когда-то встречался с Лениным и вел разговоры по национальным вопросам. Он был среди тех, который встречал Габдуллу Тукая, когда он приезжал сюда с кратковременным визитом. Күпме халыкның йөрәгенә утлы хәрефләр белән уелган тарих бу. Кайгы берләштерә дигән гыйбарә бар. Менә бүген дә монда җыелган халыкны бер кайгы берләштергәндер. Әлеге һәйкәлне эшләп куер өчен матди ярдәмен кызганмаган Шамил Акбулатов бу минем өчен бик мөһим гамәл иде ди. Создал группу людей, с которыми я занимался, архитектора, значит, людей, которые понимают, подключил исламистов, подключил Равиль Хазрята. И в течение, наверное, месяцев 7 вот эту работу сделали. Шуннан да менә безнең барыбыз өчен дә бик зур вакыйга, чөнки без моны юктан гына зур вакыйга дип әйтмибез. Чөнки менә монда шушы җирлектә монда бик күп меңләгән кешеләрнең атып үтерелгән җирләрендә мондагы татарлар өчен инде шушындый һәйкәл куела. Һәм буның тагын бер үзенчәлеге, бу безнең нәкъ үзе менә шушында яшәп, шушында эшләп, шушында туган үзебезнең Шамил Измайлович Акбулатовның акчасына эшләнде, һәм дә аның акчасына ул куелды. Бу идея белән ул инде 2 ел элек моннан яши башлаган иде элек. Кайчандыр Левашов зираты урынында бистә урманы була. Хәзер бу мемориаль зират күп халыклар өчен аерым урын. Тантанада катнашучылар истәлек билгесенә чәчәкләр куйды, дугалар укыдылар. Хәзер һәр вакыт шулай булачак дип ышандырды дин әһелләре. Как здесь написано, без фамилии и дат. Мы не знаем, когда они ушли из этой жизни. И кто конкретно. Многие говорили, здесь до сих пор еще не
засекреченные документы. Но мы их помним. Лейсана Садретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Санкт-Петербург.